Сәлем дуслар, сіз сарымсақларыңызны, қышқылыққа қойған сарымсақларыңызны барладыңызмы әлі? Менә біз бүгін аларны барладық, һәм алардан бик җайлы гына тәмләткеч ясарга өйрәтәбез. Чөнки алар инде вакыт үтсә сарымсак битендә ул кибеп тә китәргә мөмкин, ә монда менә ел табылга кулланырга мөмкин булган ысул белән сезгә сарымсакны киптерергә өйрәтәбез. Иң беренче без сарымсакларыбызны менә шушылай юкка гына пластинкалар иттереп турыйбыз. Менә шушылай. Һәм аларны тактага яки картон кагазга җәеп, каядыр аулаграк, җиләсрәк, кояшлырак урынга куеп киптерәбез. Киптерәбез дигәндә инде ул үз хәлендә кибә киреңгә 1-4-5 көндә әзер була безнең сарымсагыбыз. Кипкәннән соң инде сарымсакларны кофе тарткычтан яки булмаса блендер ярдәмендә ваклап порошок хәленә китергә мөмкин. Менә без сарымсакларыбызны шулай тура бетердек, аларны тактага җәеп салдык һәм аларны хәзер инде кибергә куябыз. Нәтиҗәдә безнең менә шушындый кофе тарткычтан чыгарганнан соң шушындый порошок хәлендәге бик уңайлы булган тәмләткечләребез әзер була.